Бүгін шәһәрнең 14-нче Ратничок балалар бакчасы базасында ел тәрбиячесе 2023 Бүтін Россия конкурсының муниципаль этабы старт алды. Ежегодно на муниципальном уровне проходит республиканский этап конкурса всероссийского «Воспитатель года». Конкурс состоит из 3 конкурсных испытаний. Это показ занятия, самопрезентация педагога и мастер-классы. Конкурс пройдет 3 дня, проходит по 2 номинациям «Воспитатель года» и «Воспитатель группы с татарским языком обучения». Участвовала в том году в конкурсе «Воспитатель года», вышла на республиканский этап, защищала честь нашего сада и района. Я провожу занятия по нетрадиционной технике рисования. Нетрадиционные техники рисования относятся рисование пальцами, рисование палочками, рисование на воде, рисование по мокрому. Очень много видов техник рисования. А в том году я показала занятия рисования на воде. Быйыл әлеге бәйгедә мәктәпкәчә учреждениеләрнең 16 педагогы катнаша. Җиңүчеләрне билгеләгәндә тәрбиячеләрнең балалар белән ничек эшләвенә, аның һөнәри дәрәҗәсенә, занятиеләрдә заманча алымнар куллануына игътибар биреләчәк. Мен үземнең эшемне бик нык яратам, балаларны да яратам. Менә бүген шундый матур конкурс уза. Конкурс тәрбиячеләр һәм балаларга татар теле буенча белем бирүчеләр арасында 2 номинация буенча үткәрелә. Начнем дорожку. Муниципаль этапта җиңү яулаган тәрбиячеләр Ознакай Донын зона бәйгесендә яклаячак.